Сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, халыкны һәм хезмәт кешеләрен чаңгы спортына җәлеп итү максатында узган шимбә көнне Югары Яркәй тау башындагы чаңгы трассасында легендар якташыбыз, очучы штурмовик, 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәевнең 100 еллыгы уңаеннан чаңгы ярышы оештырылды. Участвуют сельские поселения и организации. Погода сегодня для лыжной гонки идеальная. Вчера была снежно, но мы успели подготовить лыжную трассу. Надеюсь, участники получат массу позитивных эмоций. Аеруча чарада район мәгариф бүлеге, Башкир автодор җәмгыятенең Илеш юл ремонт төзелеш идарәсе, Башкорт аграр технология колледжы, тәмле кибетте коллективлары зур активлык күрсәтте. Ир-егетләр 3 километр, хатын-кызлар 2 километр арада үзара көч сынашты. Бу көнне чаңгычлар өчен уңай һава торышы туры килүе, ап-ак карга төренгән матур табигать кочагы, яхшы итеп әзерләнгән трасса ярышта катнашучыларны карлы километрларны үтәр өчен үзенә чакырып торды. Әлбәттә, чаңгы спорты белән даими шөгыльләнгән, яхшы әзерлекле чаңгычылар җиңүләргә иреште. 40 яшьтән һәм аннан өлкәнрәк ир-егетләр арасында Башкорт аграр технология колледжыннан Флит Гәрәев 1нче, Тәмле кибетеннән Салават Хөснияров 2нче, Балалар иҗат үзәгеннән Флорид Галаутдинов 3нче урынга лаек булды. 18-29 яшьлек ир-егетләрдән Карабаш авыл биләмәсеннән Динар Шәрипов финиш сызыгын 1нче булып кисте. Башкорт аграр технология колледжыннан Айнур Шагиев белән юл ремонт төзелеш идарәсеннән Искәндәр Кабиров 2нче, 3нче урыннарны бүлеште. 30-40 яшьлек ир-егетләр арасында район мәгариф бүлеге егетләре иң яхшы чаңгычылар булып танылды. Фәнзил Ягудин 1нче урынга ирешсә, Денис Рәкыйпов 3нче урынны яулады. Дорожник җәмгыятеннән Венер Гыйлданов 2нче булды. Әйтергә кирәк, Фәнзил Ягудин елның елына беренчелекне кулларыннан ычкындырмый. Лыжда йөрергә мин нык яратам. Бәләкәйдән үк йөреп үстек без. Мине лыжга бастырды Рауф Рейсович, безнең элек физкультура укытучысы Аккыз авылында. Шуннан башлап, шуннан бирле лыжда йөрибез. Лыжда йөрү ул нык файдалы. Менә шушы урманда йөргәндә дә свежий воздух. Для здоровья нык әйбәт. Шуңа мин бүтән кешене чакырам. Шушы лыжда йөрергә, ярышырга. Менә шунда без прекрасный лыжный трасса эшләйбез. Снегоходлар белән бүтән нәрсәдә бар. Шуңа килегез, лыжда шугыз. Хатын-кызлардан 18-29 яшьлекләр арасында Башкорт аграр технология колледжыннан Лилия Бәдретдинова 1нче, мәгариф бүлегеннән Рәзилә Әхәтова 2нче, мәдәният бүлегеннән Регина Хайдарова 3нче урын алды. 40 яшь һәм аннан өлкәнрәк хатын-кызлар арасында Илүсә Хөснетдиновага тиңләшүчеләр булмады. Чемпионкадан азга гына мәгариф бүлегеннән Шулпан Исламова белән Тәмле кибетеннән Люция Хөсниярова калышты. Җиңүчеләргә тантаналы рәвештә район хакимияте башлыгы урынбасары Рәмил Хәертдинов белән балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбе директоры Айдар Фәрхетдинов медальләр һәм грамоталар тапшырды. Ринат Хадимуллин, Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.